Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатинова атабак кайбер темалар турында. Шикләүләрсез яшибез. 1 июльдән Роспотребнадзор Россиядә пандемия аркасында кертелгән барлык шикләүләрне бетерде. Шатлык озак дәвам итмәде. Көтеп алынган йорт төзүчеләр җир асты кичүендә төзекләндерү эшләре туктатылган. Эшчеләр кая киткән? Шикләүләрсез яшибез. 1 июльдән Роспотребнадзор Россиядә пандемия аркасында кертелгән барлык шикләүләрне бетерде. Хәзер битлекләрсез йөрергә, җәмәгать туклануы нокталарына төннәрендә эшләргә рөхсәт ителә. Хәл начарайган очракта барысы да элеккеге режимга кире кайтырга мөмкин. Битлек сезгә бик килешә. Мондый гыланы мастеровой Росдрама театрына кергәндә күрергә мөмкин. Хәзер бу наклейканы алып ташларга да була. Шәхси саклану чараларын йөртү хәзер таләп ителми. Мы восприняли эту новость очень положительно, потому что видели, как людям немножко дискомфортно сидеть в зрительном зале в маске, поэтому хорошо, что отменили. Роспотребнадзор хезмәтендә элегрәк кертелгән барлык шикләүләр дә бетерелде дип билгеләп үттеләр. Рестораторлар моны күптән көткән иде. Шикләүләр аркасында кафе, рестораннар барыннан да бигрәк зыян күрде диyorlar. Конечно, рестораторы рады отмене масочного режима, рады, что врачи научились с этой болезнью справляться. Надеемся, что в будущем Роспотребнадзор не будет бездумно ограничивать работу целой отрасли, подвергая ее риску быть уничтоженной, и более грамотно будут подходить к вопросу вот этих ограничений. Наконец-то мы этот период пережили. Пациентларның 93% ковидны җиңел яки симптомсыз формада кичерәм сораштыручыларның күбесе шикләүләрнең бетерелүенә шиксез шат. Минемчә, маскаларны кияргә кирәк түгел. Хәзер җәй, эссе, кояш кирәк түгел маскалар. Мин уйлаганча инде ул кирәк сыман димәйдер. Менә мин больницаларга керәсем бит инде берәр аптекларга баргандаймы. Алар әйтәләр, маска киеп. Маскалардан кеше органдар инде, онсы булмаса да ярый. Ну, мин уйлыйм, вакцинацияны соклау яхшырак булыр иде. Роспотребнадзор хезмәте COVID-19 буенча хәл начарайган очракта барлык шикләүләр дә яңартылырга мөмкин дип белдерә. Вазгыять ведомствоның катгый контролендә тора. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шатлык озак дәвам итмәде. Көтеп алынган йорт төзүчеләре җир асты кичүендә төзекләндерү эшләре туктатылды. Эшчеләр кая киткән? Толырак хәбәрчебез материалында. Неделю назад. Неделю уже их нету? Да, с пятницы. Ага. Ровно неделю. Они только на этой стороне что-то сделали и Да, все, да? вот это только все. Шауларның шатлыгы аптырашка калу белән алышында. Аларның сүзләренә караганда, юлчылар җир асты юлын ремонтлау белән берничә көн генә мәшгуль булган. Башта тракторлар йөрде, иске плитәләрне һәм баскычларны сүттеләр. Һәм менә инде бер атна буе бернинди эшләрдә алып барылмый диyorlar. На днях были организованы 1 трактор, потом 2 трактора было. Мы обрадовались уже, сколько может твориться это бесчинство, вот, грязь вот эта. Они хоть что-то сделали? Там с того края начали лупить, вон, лестницу. Выкопали вот это все и вроде прекратили. В газетах было написано то, что вот начали ремонт, а фактически ремонт тут я не вижу, что ремонт. Вот здесь почистили, все, на этом остановились. Автомобиль юллар предприятиясе директоры Марат Анисимов сүзләренә караганда, ремонт эшләре туктатылмаган, конструкцияләрне демонтажлаганда кыенлыклар килеп чыккан. Проводят демонтажные работы, просто есть некоторые сложности, там давно не проводился ремонт, то есть в ближайшие 2-3 дня к монтажу лестничных маршев ступеней мы приступаем. Яңартылган җир асты юлын шәһәр халкы инде бер айдан күрә алачак. Хәзерге вакытта юлчылар 49-нчы комплекс ягыннан баскычларны сүткән. Чалларның сүзләренә караганда, алар җир асты кичүендә сәүдә нокталарын бетерүне, бердә яхшы яктырткычлар урнаштыруны һәм иске плитәләрне алыштыруларын тели. Лилия Гатина, Руслан Бикмөхәммәтов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезнең борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз, фото һәм видеоларыгызны 8939-301-31-31 номеры буенча көтеп калабыз. Мәскәү проспектын озынайтудан бакча участоклары зыян күрәчәк. Юл төзү белән бәйле рәвешле юбилейный ширкәтендә 10ннан артык бакча юкка чыгачак. Башкарылачак эшләр турында бакчачылар нәрсә уйлый? Бу хакта алдагы материалда.
Бакчачылар фикринчә, Мәскәү проспектын дәвам итүнең уңай якларында тискәре яклары да бар. Бер яктан автобуслары йөри башлагач, үз бакчаңа барып җитү җиңеләячәк. Икенче яктан яңа юл тавыш чыганагы булачак, бирдә машиналар агымы артачак. Ну, конечно, машин больше и шума будет больше, правильно. Вы бы сами хотели, чтобы дорогу здесь проводили? Я бы нет. Потому что эти домики уже стоят 50 лет. Но неправильное решение, я так считаю. Здесь и так движение большое, и опять с Московского сюда, в эту кашу-малашу, я вообще не понимаю и не представляю, как вот сюда. Вот считай, в центре города. Тоже не очень хорошо, конечно, но куда деваться. А вы все-таки за то, что прокладывали дорогу, или против? Но с другой стороны, у нас остановка, значит, тут будет. На автобусе можем вот хорошо ездить. То есть и плюсы, и минусы есть? Плюсы и минусы есть, да. Проект буенча юл Мәскәү проспекты белән Нариманова урамы кисешкән урыннан башланачак. Ул Орловка аша, аннары Челнинка күпере аша узачак. Аннан соң маршрут юбилейный бакчачылык ширкәтенең бер өлешенә кереп, Орловка кыры буйлап дәвам итәчәк. Юл Зәп бистәсендәге Хади Такташ урамы белән тоташачак. Юлның гомуми мәйданы 2,7 гектарны тәшкил итәчәк. Ул һәр якка 2 полосалы итеп эшләнәчәк. Лилия Гатина, Руслан Бикмөхәммедов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Толпаннар шоуларга ешрак һөҗүм итә башлаган. Әйтик, 30 июньгә шәһәрдә толпан тешләү белән бәйле 1000-нән артык очрак теркәлгән. Узган елның шул ук чорында бу сан 800-гә якын булган. Хәзерге вакытта толпаннардан зыян күрүчеләр саны 22%-ка арткан. Алар арасында балалар да бар. Тулырак алдагы сюжетта. Толпанларның куркынычы шунда ки, аларны күрү кыен, әтешләвен сизеп булмый. Кайбер очракларда алар энцефалит яки берлиоз белән зарланган була. Ул еш кына симптомсыз үтә, ләкин авыр нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Быел шәһәрдә өлкәннәр арасында толпан берлиозының бер очрагы теркәлгән. Әгәр үзегездә толпан кадалганны күрсәгез, табиблар аны мустакил рәвештә алырга киңәш итми. Если еще клещ не впился глубоко, можно использовать ручку лассо, нитку с пинцетом можно вытащить. Так, алгоритм действия. Обхватить клеща ниткой и крутить его против часовой стрелки. И нужно так, чтобы голова не осталась на коже. А если так случится, его убирать как занозу иголкой, просто вытащить и отвезти клеща в лабораторию на анализ. Табиблар толпан тешләгәннән соң 10 көннән кан тапшырырга һәм 2-3 атнадан соң антитәнчекләргә анализ ясарга киңәш итә. Балалар да авыру юктыруга дучар. Әйтик, балалар медицина үзәгендә сезон башыннан бирле балалардан берлиоз белән зарланган 18 толпан алганнар. Бәхеткә кечкенә пациентларның берсе дә авырмаган. У нас бывают и ушные раковины, у нас бывает волосистая часть головы, бывает шею, но бывает и ниже. Там, где им удается проникнуть через одежду, там через какие-то щели в одежде, проникнуть на тело человека, ребенка. И дальше они уже впиваются, и они обращаются к нам. Поэтому надо, когда ребенок гуляет где-то, надо сделать так, чтобы не было незащищенных частей тела. Толпаннар тешләүдән хайваннар да зыян күрә, шуңа күрә йорт хайваннары белән урамда йөргәндә белгечләр махсус репеллентлар яки муенчыклар кулланырга киңәш итә. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, Артем Колесов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Приглашаем за покупками в центр шопинга Тулпар. Здесь каждый найдет товары по душе. Мебель, все для дома, одежда, обувь, экологически чистые продукты и многое другое. Цифровые слуховые аппараты в наличии в центре Слуховидекс. Широкий ассортимент от бюджетных до премиальных моделей. Телефон 22 2062. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65.